Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга койбыр темалар турында кыскача. Аларны ишеттеләр. Тукай районының транспортник бакчачылык ширкәте янәшәсендә юлны ремонтлый башладылар. Аларга социализацияләнергә, гадәти тормышка җайланышырга һәм яңа һөнәрләр үзләштерергә ярдәм итәләр. Чалда махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм аларның якыннары өчен һөнәри җайлашуның беренче үзәге эшли башлады. Ниһаять, Тукай районында яшәүчеләр һәм бакчачылар хәбәр иткәнчә, транспортник бакчачылык ширкәтендә күпердән светофорга кадәр юлны тәртипкә китерә башлаганнар. Берничә көн дәвамында анда эш кайный. Исегезгә төшерәм, юлның бу участогына җирле халык берничә тапкыр зарланган иде. Автомобильчеләргә маневрлар ясарга, каршы як полосага чыгарга, чакырларны, ташларны әйләнеп чыгарга туры килде. Анда өлешчә юл өслеге юк иде. Вакытлыча ремонт озакка җитмәгән, тулырак алдагы минутларда. Эшчеләр юлның иске катламын салдырып капиталь ремонтка кереште. Җирле халык сүзләренчә, юлны яңартуны бик көткәннәр. Чөнки асфальт түшәмә бик начар хәлдә була. Автомобиль сөючеләргә чокырлар арасында маневр ясарга һәм каршы як полосага чыгарга туры килә. Булар барысы да авария китереп чыгарырга мөмкин. Дорога вся убита. Сами видите, в каком состоянии невозможно ехать. Конечно, рады. Очень даже. Главное, чтобы их второй раз нормально сделали. Разбили дорогу. Поэтому это очень хорошо, что они ее делают. Вообще там кошмар. Вот так вот летаешь. Вот. Я доволен. Молодцы, что дорогу делают. Эшчеләр ремонтка узган атнада ук керешкән. Хәзер бер полоса ябылган, каршы якка хәрәкәтне хезмәткәрләр кили. Шуның аркасында юлларда бөкеләр барлыкка килә. Ләкин халык моңа аңлап карый. Аларның сүзләренә караганда, начар юлдан йөргә караганда бераз уңайсызлыкларга түзү яхшырак. Надо еще расширять ее, потому что очень много коттеджных поселков сейчас здесь. Хорошая дорога, ровная будет, без всяких ям. Это здорово, молодцы. Спасибо. Тукай районы хакимиятендә аңлатуларынча, төбәк юлларын ремонтлау программасы кысаларында быел Ярчаллы, Водозабор, Ил-Бухсина, игенче автомобиль юлларына капиталь ремонт ясала. Участокның озынлыгы 806 метр. Эшләр барышында асфальт-бетон өслегенең аскы һәм өске катламнары алыштырылачак. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Аларга социализацияләнергә, гадәти тормышка җайлашырга һәм яңа һөнәрләр үзләштерергә ярдәм итәләр. Чалда махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм аларның якыннары өчен һөнәри җайлашуның беренче үзәге эшли башлады. Тәҗрибәле остазлар үзләре белгәннәренең барысын да өйрәтәчәк. Программа хәрби хәрәкәтләр ветераннары һәм аларның туганнары өчен бушлай. Шулай ук стипендияләр, яшәү һәм туклану каралган. Проектны булдыру идеясе Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Андрей Липуновныка. Ярдәмче логистлыкка 12 кеше укый. Аларның күбесе махсус хәрби операциядә катнашучылар, союзниклар һөнәри адаптация үзәгендә алар белән барлык белемнәре белән уртаклашучы тәҗрибәле остазлар эшли. Теоретик өлеш шунда ук практика белән ныгытыла. По учебе, да, нравится. Пока, конечно, непривычно. Пока выливаемся в это все. Вот, ну, в принципе, обучение хорошее, все понятно, доходчиво объясняют. Здесь можно будет, ну, в связи с ограничением какие-то, через какое-то время можно будет работать на удаленке. То есть, если я буду уже более автономный, то есть самостоятельно смогу работать. СВОда катнашучылардан тыш союзниклар үзәгендә аларның туганнары да белем ала. Аларның берсе сугышчының хатыны Елена. Аның сүзләренчә, ул һөнәрен алыштырырга теләгән. 12 ел кибет директоры булып эшләгән, ләкин ирем педагогия вузына укырга кергәч, аннан калышмаска булды. Шулай итеп, логист ярдәмчесенә укырга киттем, ди ул. Так как я никогда не сталкивалась с логистикой, у меня другого направления была работа, вот, и для меня очень далеки были параметры, фуры, полуприцепы. Все для меня это было сейчас новое. Вот, ну и мне дает знания Оксана Владимировна. Друг друге они поддержку видят. Все равно у них общие темы появились. То есть они изучают темы, что не понимают, друг друга поддерживают. Ну, коллектив. То есть здесь создается новый рабочий коллектив по интересам. Союзниклар һөнәри адаптация үзәгендә стипендияләр, тагын өстәмә бонуслар каралган. Они получают стипендию в размере 35 тысяч рублей.
во время обучения, и затем у них идет 35 тысяч рублей плюс 10% от плана, который ставится перед каждым логистом. То есть есть план по маржинальности, это продажа грузоперевозки стороннему транспорту. Укудан соң алар эшкә урнаша алачак, хезмәт хакы 50 мең сум һәм сату буенча үтәлгән планның 10% булачак. Профессиональ адаптация үзәгендә шулай ук универсал пешекче, автослесарь, кол үзәк операторы, автоэлектрик һәм башка күп кенә һөнәрләргә өйрәнергә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Сугыш балалары ак халатлы геройлар ошолда медицина күлиятендә шундый исемдәге күргәзмә ачылды. Ул сәламәтлек саклау ветераннарына багышланган. Алар яшьли кот очкыч сугыш чорларын күреп, үз тормышларын медицина белән бәйләргә булган. Фотоэкспозициядә гомерләренең яртысын табиб булып эшләгән сугыш балаларының 9 портреты сурәтләнә. Самое главное, стараться надо. Себе поставить цель. Учиться, учиться, учиться. Медицина күлияты студентларына сәламәтлек саклау ветераны Әнирә Шихабетдинова киңәшләрен бирә. Бөек Ватан сугышы башланганда аңа ни бары 4 яшь була. Ә инде 11 яшендә фельдшер-акушерлык мәктәбендә фельдшер ярдәмчесе була. Ә институтка кергәч гомерен мәңгегә медицина белән бәйләргә карар кыла. На участке я иногда зимой во время гриппа обслуживала даже до 60 вызовов. Это все пешком. Раньше у нас в больнице всего была одна машина. И все время пешком. И на приеме я до 90 человек принимала. Медицина күлияты студентлары сәламәтлек саклау ветераннарының тарихлары аларны укуга һәм кешеләргә ярдәм итүгә этәрә дип белдерә. Выставка очень интересная, вдохновляющая. Мы вдохновились этой историей и много всего интересного запомнили и взяли для себя. Сегодня я была рада послушать историю ветерана. Она натолкнула на очень новые мысли по поводу медработников. И данная выставка вызывает очень теплые ощущения. Барлык портретлар аша күргәзмә геройларын бәйләүче кызыл җеп уза. В медицине вообще это значит очень много. Это любовь, в первую очередь кровь. И как раз таки через кровь вот это все передается, наследство, судьба. И как раз таки она протекает через всю нашу выставку. Фотопроектта 9 ветеран катнашкан, алар үзләренең авыр язмышлары турында сөйли. Основной целью для нас этой выставки является все-таки не забывать прошлое. Не забывать те героические медицинские истории, которые совершали наши прадеды, наши деды. Ну и, конечно же, совершают сегодня наши медицинские работники, которые работают в лечебных учреждениях и, конечно, в зоне специальной военной операции. Медицина күлияты студентлары Бөек Ватан сугышы елларында зыян күрүчеләргә ярдәм күрсәтү күренешен тәкъдим иттеләр. Молодой паренек лежит ничком, положив руки под голову на обыкновенном школьном столе, покрытом белой клеенкой. Лилия Гатина, Яны Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы. Яршалыда Белорус аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмә эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Өстәвенә кибеттә яңа көзге коллекция. Ашыгыз, күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәк рәт сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Зур көзге коллекция беркемне дә битараф калдырмаячак. Иң мөһиме ул сыйфат, Белорус сыйфаты. Аякка бик уңайлы. Менә кемнең инде плоскостопия аякларында сөякләре чыгып тора, киңәеп китә, шундый йомшак табан аслары бик әйбәт, уңайлы дип әйтерем. Уңайлы көзгә, язгы аяк киеме сайладык. Күргәзмә ассортиментында хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә йөзләгән модель, төрле үлчәмгә, классик һәм стандарт булмаган төсләрдә һәм төрле аяклар өчен исәпләнгән. Данная модель имеет небольшой широкий каблук, что позволяет снять нагрузку и предотвратить отекание голеностопного сустава. Вся подошва обуви вулканизирована, благодаря чему ваши ноги всегда будут сухими в любую погоду. Специальная пропитка для кожи позволит оставаться вашей обуви в первозданном виде всегда. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Моннан тыш бирдә термо кием дә сатып алырга мөмкин. Белорус аяк киеме ярминкәсен Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәк рәт сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Күңел радиосы тәкъдим итә. Яңа иҗат сезоны башлану уңаеннан бик күңелле концерт. Танылган җырчылар һәм юмор сталары бер сәхнәдә. 20 октябрь Энергетик мәдәният сарае кичке 7.